ойга деп әйтергә дә була. Мин бүген Әгерҗе районына командировкага килдем. Чөнки бүген Әгерҗе гимназиясында сез инде үзегез беләсез, быелгы ел Татарстан Республикасында цифровизация елы дип игълан ителде һәм шушы мөнәсәбәттән инде без һәр районда мәктәпләрдә уздырачакбыз цифровизация буенча дәресләр һәм менә шушындый дәресләрнең берсен бүгенге тапкыр беренче тапкыр мин монда Әгерҗе районында уздырачакмын. Мине Әгерҗе районына билгеләделәр куратор итеп. Нәрсә әйтәсем килә? Мин бик шатмын. Менә шушындый зур, матур мәктәптә, шундый зур, матур бинада, классларда, якты классларда әдәби чаралар уздырылуына. Вәсилә Гарбудинова, бу сезнең зур өлешегез, бик зур рәхмәт. Һәм гомумән мәгариф өлкәсендә уздырыла торган чараларны, мероприятияларны алганда Әгерҗе районы алдынгыларның берсе булып тора. Бу чынлап та шулай. Бу инде Татарстан күзлегеннән карап әйткәндә бик нык сизелә, күренә. Олимпиадаларда катнашучы балалар, җиңел өй алучы балалар, алар Әгерҗе районында бик күп. Һәм без бик шатбыз. Мин бик тә горурланам үземнең якташларым белән. Инде бүгенге чарага килгәндә Шыңгыз Мусин безнең якташыбыз, аның әдәби юнәлеше миңа бик тә якын, чөнки мин үземдә шигырьләр язам, җырлар язам. Бәлкем кайбер җырларын ишеткәнегез дә бардыр. Ришат Фатуллинның Сула, Зәйнәп Фәрхетдинованың Мелодия җырлары һәм башка. Бүгенге көндә инде минем 300ләп шигырем бар һәм 150ләп җырым бар язылган. Барсын да инде әйтеп үтмим, вакытны күп алачак. Сезгә бүләк итеп берничә шигырьне укып китәсем килә. Туган як турында шигырьләрнең берсе. Туган җир дип атала. Ата-бабам торган җир, кендек каным тамган җир. Синдәй газиз, синдәй якын, юк җиһанда башка җир. Әткәм, әнкәм биргән тел, бишек җыр киләгән тел. Судай тәмле, балдай татлы, калып тарткан туган тел. Бердә түгел, илдә көч, иңдә түгел, жанда көч. Утта ялкын, таштай шыдам, Ходай биргән иман көч. Җир тартмаса, кан тарта, кан тартмаса, жан тарта. Туган илдә, үскән җирдә, барда күңелгә ята. Рәхмәт. Тагын бер шигырем балачак турында. Бу инде менә сезгә дә киләчәккә бер вазгыять булсын, хөрмәтле укучылар. Чөнки туган якны яратырга, аны киткәч тә чит җирләргә сагынып кайтырга, менә шундый язмыш сезне еракларга итсә дә сагынып кайтырга язсын. Үз туган җирегезне, туган илегезне, туган ягыгызны, үзегезнең күршеләрегезне, дусларыгызны, укытучыларыгызны, әтигәниләрегезне бер кайчан да онытмагыз. Менә мин бик еракларга китсәм дә, хәзер бик сирәк кайтырга туры килә. Һәр вакытта да сагынып кайтам. Туган як һәр вакытта да тартачак. Балачак җәем минем. Ялан аяк чабып үскән, хәтфә булын керә төшкән. Балачакның җәйтесләре әле һаман истә. Юл чатында юкәләре шаулый сыман колагымда. Балачагым күңелемдә. Еллар узган гына. Капка алды яшел җыймә, мәтрүштәләр баллы чәйдә, гөрләвекләр, кагаз көймә. Чык урамга тизрәк әйдә. Гармун теле тимә, түгәрәк ай суда изә. Калды инде балачагым, ерак җәйдә. Әти-әни көтә кебек, таба исе, коймак миштә. Балачакның мизгелләре онытылмый, яшим һичтә. Йөрәгемдә шикәр тәме, чишмә су балдай татлы. Балачагым мине көтеп, ерак